Мөхәббәт Өфө ижад һәм яп. Шундай девиз астында билдәле рәссам Раушания Бедригинова Өфө трикотаж фабрикаһы менән берлектә үзенең чираттагы Яратам дип исемләнгән коллекцияһын халыкка тәкъдим итте. Еще одна красавица, ведущая телеканала БСТ Альфия Аминева. Билдәле дизайнер яңа сезонда сагыл, ямле яз мизгеленә хас булган матур төстәрдә күрә. Әйткәндәй, был иҗади кредо Уфа Артруш авторлык киеме салоны хезмәткәрләренең бөтә эшләрендә лә күзәтелә. Һәләтле һәм зирәк Раушаняның теләген тормышка ашырырга Өфө трикотаж фабрикаһының рәссам, конструктор һәм модельерлары булышлык итте. Ведущая программы «Салям» Альбина Касимханова. В основном тематику я стараюсь придерживаться это о нашем, наверное, родном крае. Үземнең эшләремдә этно юнәлешкә өстенлек бирәм. Шуга уларда башкорт орнаменты, халык бизәктәре мөһим урын биләй. Күргәзмәлә тәкъдим ителгән киемнәр ебәк, трикотаж тукымалардан эшләнгән. Иҗадымда баш калабыз Өфө, уның пейзаждары сагылыш ала. Шуны ла әйтеп үтәем. Был жилетларны Мәскәүдә, Лос-Анджелеста, Дубайда ла яратып кияләр. Ошо русса әйткәнчә душегрейкалар ысынлап та күңелде йылытып тора. И она у меня вот на этом жилете, душегрейки, который греет душу. Өфө кунакхарайында үткән Яратам тигән яз һәм мөхәббәт байрамын каршылауга гүзәл данс бейл студияһы, балалар киеме галереяһы сыгыштары нур һәм яктылык, ә инде республикабызның билдәле катын-кызлары модалы күргәзмәгә ягымлылык, наҙлылык һәм грация өстәне.